Рәсәй кораллы көчләренә Башкортстандан алынган тагыла бер солдаттың һәлак булуы ачыкланды. Фаҗига июнь адактарында теркәлһә лә, уның хакында бүген генә билдәле булды. Life News язуынча, Нефтекамскидан хәрби хезмәткә сакырылган Артемдың кәүдәһен уның хезмәттәшләре ПТС-4 бронетранспортерында таба. Яшь егеттең үлем сәбәпләре турында әлегә тулы мәгълүматлар юк. Артем Екатеринбургтагы 32-нче хәрби каласыкта 7 июньдә ант кабул иткән. Гаилә агзалары Артемдың хезмәттәшләре менән мөнәсәбәтләре катмарлы булган, уны мыскыл итеп үлтергәннәр дип исәпләй. Омск өлкәһендә һәлак булган хәрбиләрне искә алып матәм митингы оештырылды. Ябай халык сәскәләр тотып, фаҗига булган урынга чыкты. Атасалар был фаҗиганы бына ничек баһалай? В такие моменты я, честно говоря, думала, что я буду ездить сюда к брату навещать, но никак не прощаться. Тяжело, говорят, такие моменты, но родной, близкий человек ушел из жизни. Именно не от пуль, не от военных действий и не от учений военных, где статистика тоже допускается смертности, а от халатности рук людских. Пусть земля будет Бог моему брату. Бүген Омскида һәлак булган Башкортстан хәрбиләре туган ягына алып кайтып ерләнде. Уларда республиканың хәрби комиссары егетләрне кораллы көчләргә җибәрүгә фатиха биргән Балтинский әфәнде үзе каршы алды. Аэропорт биләмәһен хәрби инспекция, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекцияһы, тиз ярдәм хезмәте машиналары уратып алгайны. Мәрхүмнәр цинк табутта хаклану министрлыгының махсус ускысында Өфө аэропортына килтерелде. Был кайгылы күренеште уларның тугандары ла күзәтте. Махсус машиналарда Фидан Мәмлиев Сакмагышка, Ранис Алтынбаев Рөстәм Шәйхуллин Салават районына, Рөстәм Юмагылов Сибайга, Вадим Нафиков Белоретка алып кайтып ерләнде. Сакмагыштан Фидан Мәмлиев тигерләргә берничә авыл халкы йыелгайны. Цинк табут юла буенча төп йортка хушлашу өчен алып инелде. Кулларына кызыл сәскәләр тоткан кешеләр агылды. Күптәр Фидан белән хушлашуды тышта көтте. Цинк табут тыш сыгарылуга агынайдар хүз тотты. Бу кайгыны инде беребездә күрмик. Васы кайгылар Аллаһу Тәгалә безгә бирмәсен. Зыяратка Фиданды һуңгы юлга озатырга ла берничә авыл халкы барды. Улар бер кайда ла таралышырга ашыкманы. Зыяратка баргас, авыл муллаһы хүз алды. Раббил галәмин, Рахман Рахим, Малик яумид-дин, Ияка нa'буду ва ияка настa'ин, Иhdина сиратал мустақим, Сиратал лазина. Һәлак булган башка егетләр кебек Фидан да тырыш уңган булган. Тик дуслары егет турында үткән заманда һөйләй алмай. Уның үлеменә беркем дә ышанмай. Заңа шуны япам. Әйбәт. Bütün avlana bir eşi bulsun ve kütüklergen ve buzak kütüklergen bütün avlana kileydi. Bir kimge bir koşanda tkazı verdi şu an kure. Problema var. Решать Bir koşanda avran deşmeli barsın ve isen neşip. Barsın da yok onu itirdi. Armiyaya da uzun telep gitti. Bir siz hastalığı baran. Pravalarım oldu. İşi var bitirdi. Сакмагыш, Салават, Белорет райондарын һәм Сибай калаһын бер кайгы берләштерде. Тыныс вакытта мәгънәһез үлемде был егетләрнең ата-әсәләре аңлай алмай һәм аңлагылары ла килмәй. Башкортстан җитәкчелеге мәрхүмнәрнең ата-әсәләре туганнарына аерым ярдәм күрсәтеләсәген белдерде. Всего пострадало, вы знаете, 42 человека, из них 5 погибли и 3 в госпитале, 8 человек из 45-й части, 20% жителей нашей республики, наши ребята. Конечно, мы поможем семьям. В селе Алькино, в Салаватском районе, парень погиб из этого села. Алькино, это, кстати, родина Салавата Юлаева. Осталась мама, и их было 3, отец умер в 2013 году, 3 детей, он был старший, осталось 2 малышей,
учеников школы. Конечно, мы им поможем, и материально поможем, и шефство возьмем над этой семьей и не бросим. В Белорецке ужасная трагедия. Единственный сын погиб, и родители были на присяге. Вот в субботу радовались, а в воскресенье горе. Һалдаттар гаиләләре һәм уларның якыннарына компенсациялар түләнәсәк. Канунияткә ярашлы уларга 2 миллион 337 мең сум күләмендәге страховка һәм 3 миллион ярым сумлык бер тапкыр бирелә торган пособие каралган. Bundan тыш, һалдаттарның әсәйдәре 50, а атайлары 55 яшьтән пенсияга сыга ала.